Кеше үз гомерен 1 елга кайгыртса иген иксен, 10 елга кайгыртса агач утырсын, 100 елга кайгыртса кеше тәрбияләсен. Бала туу һәр гаиләдә зур бәйрәм. Сабый дөньяга аваз салу белән әллә никадәр сораулар, яңа борчу мәшәкатьләр алга килеп баса. Җәмгыятебездә, тормыш көнкүрешебездә булган яшәешебез бала тәрбияләүдә әкренләп борынгыдан килгән гореф гадәтләребезне, йолаларыбызны читләтеп, башка халыклар мәдәниятенә, яшәү үзенчәлекләренә якынайды. Бу юнәлештә үз халкыбызның йолаларын, тәҗрибәләрен нигез итеп алып, милләтебезнең 100 аклыгы булган буын тәрбияләү төп максатыбыз булып тора. Халкыбыз күп еллар дәвамында буыннар чылбырын саклауда, милләт ара һәм дин ара мөнәсәбәтләренең уникаль тәҗрибәләрен туплаган. Без аны киләсе буыннарга тапшырырга бурычлы. Без бу язмабызда төрле карашлар һәм фикерләр белән очрашырбыз. Алар безнең булмышыбызны күз алларга, максатыбызга ирешергә ярдәм итәр. Максатыбызга ничек ирешергә соң? Тәрбияне нәрсәдән башларга? Тәрбия башлана хатын кыз үзенә ир сайлаганда, ир үзенә хатын сайлаганда. Баланың тәрбиясенә нигез салына. Чөнки безнең халык мәкале бар бит. Әтисенә карап улын кыш, әнисенә карап кызын кыш ди. Әтисе нинди булса, малай шундый була. Әнисе нинди булса, кызы шундый була. Шуңа күрә үзебезгә хатын яки ир сайлаган вакытта без иң беренче карарга тиешбез. Минем балама нинди әти була, һәм минем балама ул нинди әни була дип. Татар халкында элек-электән нәсел нисбәтеңне кайгырту, сәламәт буын калдыру өчен үзеңә тиң ярның 7 буын тикшереп, никахлашып парлашу гадәти күренеш булган. Яшь киленнең балага узуына бәйле халкыбызның бик күп үзенчәлекле йолалары, ышанулары да бар. Билгеле инде бала көтү ул бәхет көтү бит, шулай бит. Шуңа күрә хатын кызда бу вакыйгага позитив рәвештә настрой белән, шундый уңай караш белән көтәргә тиеш. Моның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Беренчедән үзеңнең сәламәтлегеңне кайгыртырга, вакытында табибларга күренергә, тиешле анализларын тапшырырга. Әгәр дә мөмкин икән, нинди дә булса, үзең шикелле хатын кызлар белән билгеле бер түгәрәкләргә йөрергә, аралашырга һәм үзең өчен шундый позитив круг, позитив әйләнә-тирә мөхит төзергә кирәк. Ана кардында бала 4 айлык булган вакытында аның инде киләчәк гомере языла. Языла аның күпме яшәячәге, языла аның күпме акчасы булачагы, нинди гамәл кылачагы һәм бәхетлеме, бәхетсезме булачагы. Менә шуңа күрә дә ана кардында булган вакытта ук бик мөһим дуга кылырга, балабызга шушы Аллаһы Тәгалә хәерле язмышын язып бирсә иде дип. Чөнки туганнан соң син аны инде үзгәртә алмыйсың. Бала шул язмыш белән туган булып санала. Хатын кызга иң зур бүгенге көндә вазифа йөкләнгән. Менә ул инде таза, сәламәт балалар тудырга тиеш. Яшь әтияни 12 атна узганчы инде йөклелек булгачтында хатын кызлар консультациясенә барырга тиешләр. Алар инде бүтән кирәк кагыйдәләрне үтәп, бүтән махсус кушкан, табиб махсус кушкан әйберләрне үтәп, бүтән анализларны бирергә тиешләр. 572 приказ бар, 12 елда чыккан. Шушы приказ нигезендә йөклелек вакытында ул гинекологка ким дигәндә 7 тапкыр, терапевтка ким дигәндә 2 тапкыр, потом узкий специалистларга эндокринолог, күз врачы, лор-врач, стоматолог, аларга һәрберсенә берәр тапкыр. И әгәр дә инде хатын кызның патологиялары була икән, йөрәге авырта торган бер хронический ширләре булса, еще узкий специалистларга, кардиологка, неврологка күренергә кирәк булачак. Хатын кызның авырлы чоры ул әле аның организмының ныклыгын сынау чорыда. Беренче карашка бик куркыныч булып 4 күренгән, аякны көздән җыеру дигән. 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 4 күренгән, аякны кө
ауырту дип әйтикме инде, симптом дип әйтикме, 25% авырга узган хатын-кызда була торган хәл. Нерв системасына килсәк, бу чорда 90% авырлы хатын-кызларның баш авыртуы мөмкин. Тагын бер хәлне әйтер идем, авырлы хатын-кызларның кул аяклары шешүчән була. Шул сәбәпле кулның нервы кысылып, калырга мөмкин авырлы вакытта шешенгәнгә, кул шешенгәнгә күрә. Әгәр дә берничә киңәшләрне авырлы хатын-кыз истә тотса, үзе дә җиңелрәк кичерә бу авыртуларны. Беренчедән, саф һавада күбрәк йөрү таләп ителә. Йокы дәвамы җитәрлек булырга тиеш. Көндезге йокының да файдасы бик күп. Физик күнегүләр булырга тиеш, җиңелчә физик күнегүләр. Хәзерге көннәрдә авырлы хатын-кызлар өчен махсус биюләр дә тәкъдим ителә. Ислам буенча хатын-кыз ир һәм хатын-кызда чагылыш тапкан кешелек җанының яртысы. Ул кешелекне тудыра һәм формалаштыра. Һәм ул кеше бала чагын үткәрә торган торакның сакчысы. Аңа галәмнең иң кыйммәтле элементы кеше турында кайгырту, аны тәрбияләү эше тапшырылган. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәндә күп мәртәбә хатын-кыз турында искә ала. Хатыннар, бәхәсләшүче, Нур, Талак сүрәләре һәм Коръән битләрендәге күп кенә аятлар барысы да хатын-кыз турында. Мөхәммәд пәйгамбәрнең хәдисендә хатын-кыз иренең өендә көтүче һәм ул үзенең көтүе өчен җавап бирәчәк диелә. Балага узган ана кеше баласына йөкле булган вакытында үзен тыныч тотарга һәм динебез әйтә инде бигрәк тә әти булган кеше дә үзенең хатыны белән яхшы мөгамәләдә булырга мөмкин хәдәр бигрәк тә шушы 8-9 ай эчендә ниндидер авыр сүзләр әйтмәскә, ягъни мөмкин хәдәр әнинең балага йөкле булган хатынының йөрәге борчуда булырга тиеш түгел. Балага узганнан соң хатын-кызны айрым кулга гына күтәреп йөртәләр. Авыр сүз әйтмиләр, авыр эш эшләтмиләр, борчымыйлар. Менә бу бик мөһим. Һәм бик мөһим хәләл ризык менә шушы вакытта. Ягъни ана нинди ризык ашаса, балага шушы тәрбия керә. Ризык белән, ашаган ризык белән балага тәрбия керә, тәүфик керә. Менә шуны онытмаска кирәк безгә шулай. Бу чорда бик катлаулы чор, чөнки хатын-кыз күбрәк үзенең эчке халәтенә юнәлгән була. Ир атка әзме күпме игътибар җитми башлый. Шуңа күрә кайбер гаиләләрдә низаклар килеп чыгарга мөмкин. Менә бу очракта инде хатын-кыз үзенең халәте белән, үзенең эчке хәле белән, ире белән бүлешеп торса, аның белән уртага салып сөйләшсә, үзенең нәрсәләр тоюын, бу чорны ничек кичерүен, бәлки гаиләләрдә менә шул низаклар азыграк килеп чыгар иде. Моннан тыш инде дөрес туклану, тән гигиенасын саклау, физиологик гигиенаны саклау, буларның барысы да сәламәт, сау сәламәт бала тууга китерә торган сәбәпләрнең берсе. Шуны да онытмаска кирәк. Бала белән ана арасында элемтә булырга тиеш. Әни кешегә карындагы бала белән сөйләшергә, аралашырга кирәк. Бу үзенә күрә бер гармония хасил итә. Бала үсешенә уңай йогынты ясый. Моны инде медицинада, дин дә раслады. Халкыбыз йолалары да моны дәлилли. Бала күтәрә торган хатынның регламентлашкан гамәлләре бар. Җеп эрләргә тиеш түгел. Кендеге ураларга мөмкин. Аны инде беләбез, уралып, кендеге уралып туган балалар бар. Анда инде асфиксия башланырга мөмкин. Асфиксия дигән сүз инде балага кислород тиешле дәрәҗәдә килми, тиешле дәрәҗәдә кислород тәэмин ителмәгәч, баланың акыл зәгыйфлеге булырга мөмкин. Үле туарга мөмкин, карында үләргә мөмкин. Мәйет карарга тиеш түгел. Анда гаҗәп кызыклар аңлатмалары, йөзе мәйетнеке төсле ак булыр. Куркып калыр. Аркыл яткан бау, мәсәлән, инде булса, баулар берәр төрле сузылган икән, аны да атлап чыгарга тиеш түгел, әйләнеп чыгарга тиеш. Бу да шушы кендеккә бәйле. Һәм шул ук вакытта мөмкин булган кадәр матур кешеләргә карарга кирәк. Карасаң,
баланың йөзе матур булыр. Шул ук вакытта чәч кисәсе түгел. Авырлы хатын-кыз өчен күп нәрсәләр шикләнгән. Әмма авырлы хатын-кыз ул авыру хатын-кыз дигән сүз түгел. Йөклелек нормаль булганда, йөкле хатын гадәттәге тормышын дәвам иттерергә, кирәгенчә хәрәкәтләнергә, күңелендә матур уйлар йөртергә тиеш. Дөньяга яңа кеше килү бу җиһанның иң зур мөгъҗизасы. Ана карыныннан чыкканда адәм баласы бөтенләй хәрәкәтсез, тавышсыз була. Бу мизгел генә. Әмма ана өчен мәңгелеккә тиң мизгел. Чөнки беренче авазын салганчы, беренче сулышын алганчы, ул әле сабыйның туганына төшенеп тә җитми. Дөньяга аваз салган беренче мизгеленнән үк кичкенә кешенең яңа тормыш юлы башлана. Гаиләдә бала тууы ул бик сөйенішле, шатлыклы бер күренеш. Әти-әниләр өчендә, әби-бабайлар өчендә һәм ул бала тууы Аллаһ тарафыннан бирелә торган бер бүләк. Икенче төрле әйткәндә, ул хәтта әманәт тә. Бала тудыру хатын-кызга йөкләнгән бурыч һәм җаваплылык. Ләкин замана шаукымы, сынаулар, авыртуладан куркып калган яшь аналарның баланы ярып алу усулына ешрак мөрәҗәгать итә башлаулары көннән-көн арта. Казанның иш бәби тудыру йортында уздырылган сораштырулар шуны күрсәтә. Беренчесендә 32%, икенчесендә 37%, өченчесендә 46% бала ярып алынган. Бу саннар Татарстанда гына түгел. Кая гына барма шундый ук хәлгә тап буласың. Төркиядә бу мәсьәләдә хәлләр тагын да аянычрак. 95% бала ярдырып алу усулы ярдәмендә туган. Шулай да табигый юлмы, әллә ярдырып алумы? Кесарева дигән нәрсә бу элек-электән бит инде элек кесарева ясый белмәгән очракта әни дә үлеп киткән, бала да үлеп киткән. Менә кичкенә генә ханымнар бар, буйлары кичкенә ханымнар бар, кичкенә тазлы ханымнар бар, төрле очрак бар. Ул очракта инде әгәр дә нормаль рәвештә хатын-кыз бала таба алмый икән, ул очракта бу инде аның өчен коткару рәвеше булып тора. Әгәр дә инде хатын-кыз ул бала таба ала икән, әгәр дә аның баласы менә әйтеп киттем инде, хәзер югары технологияле махсус чаралар белән авыртуны баса торган дарулар, авыртуны баса торган усуллар бар дип. Ул очракта хатын-кыз минемчә дөрес формада, нормаль халәттә, элек-элек әби-бабайлар, әбиләребез, әниләребез ничек итеп безне тапканнар, шулай итеп табырга тиешләр. Тугак вакытында баланың үпкәләре өлгерә, баш миләре өлгерә, бала әзер булып чыга, ниндидер үзенең стрессларын үтә. Хатын-кыз бәби тапканнан соң бөтенләй үзе сразу, бер сутка ята, 1 сәгать ята, 2 сәгать ята после родовой палатада. Потом инде аякка баса, йөри, баланап киләләр. Ул уже сразу бала белән контакт башлана. Кесаредан соң әле бу не где-то через сутки, если синең осложнениялар булмаган чакта. Злоупотребление, ведь инде артык кесарево сечение ясау, ул, во-первых, китерә рубец на матке, маткада рубец була. Ул икенче беременностьларда китергә мөмкин несостоятельность рубца. Именно по рубцу, может быть, китергә может инде матка ачылырга может по рубцу. Потом китергә может приращение плаценты, именно рубец булган җиргә плацента урнашырга мөмкин. Бу вакытта тоже бу бик каты осложнение для беременности. Бәби тапканнан соң монда булырга мөмкин бик күп кан югалтулар, и ул вакытта уже спасением хатын-кызны коткару өчен матканы алып атырга кирәк була. Безнең инде бер конгресста Мәскәүдә профессорыбыз бик күркәм, бик
білдіклі профессорыбызның шығыш ясауын тыңларға туры келді. Ол инде Кулаков центр деп әйтәбез, федераль үзәк безнең. Шул үзәктә эшли торган профессор, анда инде 10 ел элек табигый рәвештә туган балалар һәм инде кесарево сечение ярдәмендә туган балаларны анализлаганнар. Алар ничек үсәләр, аларның нинди талантлары бар, алар бу тормышта мәктәптә ничек укыйлар, нинди уңышлары бар. Һәм инде шушы нәтиҗә ясаган вакытта ул инде әйтеп китте. Табигый рәвештә туган балалар күпкә көчлерәк, әзрәк авырталар, күпкә талантлырак, алар арасында бик матур бии торган, бик матур җырлый торганнары күп, бик яхшы итеп рәсем ясаучы балалар күбрәк булуы ачыкланган. Бәби көткән чорда хатын-кыз матур әйбергә караса, әлбәттә, аңарга җиңелрәк була. Әниләргә гаиләдәге кебек уңайлыклар булсын өчен, бала тудыру бүлекләре хөкүмәтебез тарафыннан заманча технологиялар, уңайлы шартлар белән баетылган. Безнең менә шушы бала тудыру бүлмәләре матур итеп стиль белән эшләнгән. Аның бер бүлмәсе җәй бүлмәсе, бер бүлмәсе кыш бүлмәсе, яз бүлмәсе, көз бүлмәсе. Ә менә бу бүлмәдә инде күреп торасыз. Аистлар бар, торналар, бала алып килә торган. Шуңа күрә бу инде теге элек бит инде бар бер теге бала тудыру йортлары бер төрле яшел буяу белән буялган, зәңгәр буяу белән буялган. Бар бер теге инде ул хатын-кыз килә бит инде булай да курка, аның эче калтырый, дер-дер килә. Аны инде матур тойгылар бассын өчен, ул инде бик каты теге борчылмасын өчен менә шундый матур әйберләр эшләнелә бүгенге көндә. Бала инде туганнан бирле әнисеннән аерылмыйча бер палатада яталар. Беренче сәгатьләрдә әнинең бит әле бала туганнан соң хәлгә кергәнче инде медсестра килеп булыша. Но бала все равно әни яныннан китми, баланы медсестра анда пеленать итә, обработкаларны медсестра үткәрә беренче көнне. Но им әнигә инде шул палатада медсестра булыша, имзергә салырга, әни сөтен чтобы бала алсын. Безнең шундый вазифабыз, чтобы бала тугач тында әни белән бер элемтәне үзмәсен. Ана сөте имшәк баласы өчен сәламәтлек чыганагы. Бүгенге көндә бөтен дөнья сәламәтлекне саклау оешмасы белгечләре балаларны күкрәк сөте белән мөмкин кадәр озаграк ашату яклы. Дөньяда ана сөтен алыштыра торган бер нинди табигый һәм ясалма тиңдәш юк. Күкрәк сөтендә баланың һәр үсеш этабы өчен кирәк уникаль биологик матдәләр, төрле витаминнар, ферментлар, хәтта кайбер гормоннар да бар. Дөрес үсешне тәэмин итә торган бу матдәләр сөттән башка балалар өчен әзерләнгән бер генә ясалма ризыкта да юк. Ана сөтендәге углеводлар, минераль матдәләр составы аеруча югары бәяләнә. Анда шулай ук баланы яши башлауның беренче елында йогышлы авырулардан саклый торган төрле антитәнчекләр дә була. Ана сөте стериль, пак һәм шифалы. Безнең гаҗәп үзенчәлекле йолабыз бар, авызландыру дип атала. Ул инде авызландыру йоласы элеккеге дип әйтегендә киндек әбиләр заманында аны киндек әби башкарган, киндек әби белән әйтегәнең баланың әбисе бергәләп башкарганнар. Авызландыру дигән сүз баланы бу дөньяга, фани дөньяга килүгә, ул бит инде сулыш алу белән бергә ул ризыкны да кабул итәргә тиеш. Менә шушы беренче ризыкны кабул итү ул әлбәттә ананың имшәген кабул итү, менә шушы имшәкне кабул итү вакытында аңа әйтә торган сүзләр, авызың баллы булсын, телең тәмле булсын, олыны гомерең ризыклы булсын, дөньяң мәнле булсын. Менә һәр ана, киндек әбисе һәм әби монда инде үзенең күңелендә бу баланың киләчәгенә үзенә күрә бер кадәр программаны салып куя. Ул тотырлык гыйбарәләр түгел. Ул гыйбарәләр шушы ритмик структурага корылган тирәкләр. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, баланы имезүнең вакыты 24 ай ди. 24 ай. Ул аны тигәл әйтеп куйган. Безнең динебез буенча әйтелә булай дип. Сөт ул эрегән кан дип. Һәм балага анасының тәрбиясе керә. Бала белән ана арасында рухи элемтә барлыкка килә. Ул гына түгел, ана сөтен имгән бала тәүфиклы була.
Әле күкрәк сөте бик күп төрле заменительләре булса да, молочный смеси диябез. Алар әле берсе дә күкрәк сөтен бермә-бер кабатлый алмадылар. Уж Малузевага килсәк, Малузеваны вообще кабатлап булмый. Аны гомумән кабатлый ала алмаганнар әле бөтен жер шарында да дип әйтегендә. Бит инде бала стерильный. Аның теге эчке әгъзалары стерильный туа. Шушы әнисе каптырган сөттән аның менә флора барлыкка килә инде. Шәклегендә, ашказанында. Шуңа күрә аның күкрәк сөтенең файдасы күбрәк. Бала табу йортларында бәбиләгән яшь әниләргә киндек бау турында да мәгълүматлы булырга кирәк. Ул 3-7 көн эчендә кибеп төшә. Киндек бауы ана белән баланы 9 ай буе тоташтырып торган җеп ул. Аны теләсә кайда ташламаганнар. Әйтик, Астрхан өлкәсе татарлары киндекне ак чүпрәккә бәйләп, бишекнең пышмагына югарыга элеп куя. Бала үскәндә өйдә булсын, каңгырап йөрмәсен, өйдән чыкмасын янәсе. Сибир татарлары исә баланың киндеген әйбәтләп төреп, матчага кыстырып куялар. Яз көне иген чәчкәндә аны җиргә күмәләр. Игенемнең уңышын бир диләр. Киндек бауын кисү юласы бик борынгыдан килә. Билгеле булганча, элекке вакытларда хатыннар баланы өйдә киндек әбиләр ярдәме белән тудырганнар. Киндек бауын кисү вазифасын да аңа йөкләнгән. Киндек әбисе авылның иң хөрмәтле кешесе булган. Киндек әби баланы һәм әнине караган, тәрбияләгән, мунча керткән. Ул өенә кайтып китәсе көнне әби озату дип атаганнар. Һәм аны күрше-күләнне чакырып, шәй мәҗлесе ясап, зурлап озатканнар. Җыр кешене туганда бишек җыры булып каршы ала. Бишек җыры халыкның рухи байлыгының иң якты чагылышы. Шул ук вакытта ул һәр ананың үз баласы өчен генә көйләнгән йөрәк җырыда. Гасырлар буена һәр төрле халыкларның үзенең җан түреннән чыккан җырлар. Бу иң матур җырлар дип әйтер идем мин. Кешенең менә шул тормышта булган төрле проблемалар, төрле катлаулы хәлләргә эләккәндә дә исенә төшереп, үзенә бер җан җылысы ала торган шундый җырлар бит инде алар. Чөнки аларны безнең әниләребез башкарган, чөнки аларны безнең әбиләребез, әтиләребез безнең өчен җырлаган. Шуңа күрә бишек җыры бала өчен бик әһәмиятле. Әлбәттә, бишек җырында сүзләр күп булмый. Алар шул кадәр бер-берсенә охшаган. Ул иң элек, хәтта әйтер идем, сүзсез, әллибәллибәү. Монда инде бернинди мәгънәви сүзләр дә юк, ләкин моң бар, көй бар. Бала шуңа күнегергә тиеш. Шуңа күрә менә мин тикшереп караган бар, халык авыз иҗатында да. Анда 10-15 сүздән тора бөтен бишек җырлары. Менә син әгәр инде бишек җырын яңадан жазасын килсә, шул 15-20 сүздән ары китә алмыйсың. Балага шул җитә. Аңа сүз күп кирәкме? Аңа моң, көй күбрәк кирәк. Бишек көйнең ритмик структурасы, алар бөтенесе ритмик структуралар. Алар речитативлар, анда без аны бишек җырлар дип атыйбыз, ләкин безнең лирик җырлардан үзенең структурасы белән шул кадәр аерыла. Алар речитативлар, алар менән ниндидер бер төрле теге акылга бер кадәр теге программа кертә торган, шундый бер системага утыртылган, әйтгәндә мөселман диненең суфилар системасында зикр
трансқа кертүүнүн ушундай бир түрлүү зикирлерди трансқа кертүүнүн бир структурасы, улардын бир механизмы менә шушы зикир системасында шушундан алынган. Бүтүн дүйнө халыкларынын менә шушы речитативларына бик бурунга менә шундай теге программалаштырууга утуртулган. Сез игътибар итегез, бишек җырлары ул шундый талгын җырлар, шулай бит. Аларда матур изге тилекләр, аларда яхшы әнинең баласына булган яхшы мөнәсәбәте, җылы хисләре, булар барысы да балага шундый шифа булып төшә. Без бит балалар белән аралашканда үзебездә менә киңәш бирәбез инде шулай әти-әниләргә. Аларга матур сүзләр уйлап табыгыз, аларга матур сүзләр белән дәшегез. Бу баланы позитив формалаштыра. Бу баланың ички дөньясын камилләштерә. Бу баланың авыр ситуацияларга эләккәндә, тормышта булачак катлаулы вакыйгаларга эләккәндә, менә каршы туручанлыгын тәрбияли. Кеше тугач та беренче әнисенең моңы сүзе белән тәрбияләнә. Менә бишек моң белән бәйләнгән. Шуңа күрә инде әгәр дә бала әнисенең моңы белән тәрбияләнмәсә, ул милләт баласы була алмый. Нәкъ менә халыклар, милләтләр нәкъ менә бишек җыры белән дә аерыла. Бишекне үз җирлегебездә үскән агачлардан үргәннәр. Кайбер якларда аны миләш агачыннан ясарга тырышканнар, чөнки ул сыгылмалы булган, сынмаган. Аның шундый ышануы да яшәгән. Балалар күбрәк тусын өчен бишекне җимешләре күп булган агачтан ясарга кушканнар. Кайын агачыннан бишек ясалмый. Беренчедән ул сагыш агачы, икенчедән халыкта шундый әйтем бар. Кайын агачы шырпылы була диләр. Димәк, практик әһәмияте ягыннан да кайын бишек агачы түгел. Юкә бишек бездә бик киң таралган. Һәм шул ук вакытта әлбәттә кемдердер инде кабык бишекләр бездә бик таралган булган. Кабык бишек дигән сүз шушы юкә кабыгыннан эшләнгән бишекләр. Бишекне теләсә кая элергә ярамый. Иң куркыныч урын матча. Матчага бишек элмиләр. Менә әгәр дә бүгенге көндә дә әйтик 60-нчы елларда салынган йортларга керсәң, анда пружина, бишек пружинасы урыннары бар. Ул берничек тә матча янында түгел. Матча бу дөнья белән теге дөньяны тоташтыра торган урын. Бишек бары тик югары өстән аска гына хәрәкәтләнергә тиеш. Асылында баланың үсү перспективасы. Ана, бала, бишек. Менә шушы үч изге сүзгә җыр моңның узганы, бүгенгесе һәм киләчәге сыйып биткән түгелме? Әгәр дә игътибар итсәк, дөньяга килгән бала ул әле кеше төсендә түгел дә. Аның әле формалашып килә генә, кулаклары, күзләре, борыннары, ул әле әйбәтләп күрми дә, начар гына ишетә дә. Шуңа күрә 40 көнгә кадәр аны саклыйбыз. Саклыйбыз кеше күзеннән күз тимәсен дибез халык телендә, медицина ягыннан хәтта чит ят микроблар аңа кермәсен. Һәрбер семьяның, һәрбер кешенең үз микроблары бар. Үз составы, ул микроблар бик күп алар. Алар без белгәннәре генә күп, без белмәгәннәре дә күп. Һәрбер организмда, һәрбер кешедә үзенең бер сочетаниесе бар. Яшь баланың адаптационный период дигән периоды башлана. Ул менә шушы микробларга өйрәнә. И менә бу 40 көн дигән сүз ул медицинада юк. Яңа туган баланың аның период новорожденности дигән вакыты бар. Период новорожденности ул ананың кендегеннән аерылып 28 көн дәвам итә. Төрки халыкларда 40 саны тылсымлы сон булган. Шуңа күрә баланың 40 көне һәр төрле серле, тылсымлы юлалар белән үткәрелгән. Аларны халыкта кырыклау, кырыкламасын кую дип йөрткәннәр. Гомумән,
Кырыгы тулганчы баланы ялгыз калдырга кушмаганнар. Узун гомерле, киң дәүләтле булсын дип, кырыклауга бүләк белән баралар. Бу көнне иң элек баланы юындыралар, аннан соң 40 кашык су белән баланың башын чайкыйлар. Баланың кырыгы тулганчы кигән күлмәген, мәсәлән, Әстерхан сөйләшендә эт күлмәге дип атыйлар. Кырыгы тулган көнне ул күлмәкне салдырып, эт муенына тагып җибәрәләр. Баланың начар, эт акылы, яман хулыклары китә имеш. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд галәйһиссәлам bir хадисендә дә бар, 40 көн дәвамында анасының карнында су рәвешендә булыр ди. 40 көн дәвамында bir оешкан кан рәвешендә булыр ди. 40 көн дәвамында bir ит кисәге рәвешендә булыр ди. 40 көннән соң аңа фәрештә иңеп җан өрер ди. 40 дигән сүз сөйләнә. Менә шушы хадистән чыгыптыр бәлки. Татар халкында да шундый бер гадәт бар. Баланың 40 көненә кадәрге тәрбиясе ул иң мөһим чорларның берсе. Мөһим чорларның берсе булуының асылында халык ышануында, шу исәптән безнең татарлар ышануында 40 көнгә кадәр кабер авызы ачык торыр диләр. Кабер авызы ачык торыр дигән җөмләнең асылында ята ана да әле генә яңа кешене дөньяга тудырган ананың да хәле төрле нинди булса аның кан алышынырга мөмкин, чирләп китергә мөмкин. Аңа да хәстәр һәм аны кайгырту бик зур әһәмияткә ия. Шул ук вакытта әле үзенең авазын дөньяга яңа салган яңа кеше, ул да әле бу дөнья белән теге дөнья арасында. Демәк 40 көнгә кадәр бала особо аның энергетикасы, аурасы ачык була. Шуңа күрә мөмкин кадәр ата-ана күзеннән якын кешеләр, теге бик якын кешеләр күзеннән тыш башка күзләргә күрсәтмәү иң хәерлесе инде. Аның механизмы булай, күз тиюнең. Аны мәсәлән күп кеше аңламый. Әгәр дә нәндидер әйбергә карап сыклансаң, һәм шушы әйбер үзеннән үзе матур. Бу бала үзе матур. Бу матурлыкта баланың үзенең генә өлеше бар дип уйлау, менә бу күз тидерүгә китерә. Ничек уйларга кирәксең? Ниндидер әйбергә карасаң, син аңларга тиеш. Бу әйбер үзеннән үзе матур була алмый. Моны матур итеп ясаган зат бар, Аллаһы Тәгалә. Шуңа күрә балага караганда да без балага карагач сыкланабыз бит, куанабыз. Ләкин бит ул үзеннән үзе алай формулашмаган матур булып, аны кемдер ясаган шулай. Шуңа күрә дә менә бу очракта Субханаллах, Мәшааллах дип әйтергә кирәк. Артыш агачы. Артыш агачының бутагы, артышны безнең гомум төрки традициядә бөтен төрки халыкларда күздән, яман күздән саклый торган. Искиткеч зур көчкә ия. Татар акылында миләш күз тидерми торган агач. Баланы бишеккә менә кайтуга әбисе инде алдан ук я кабыр әзерли, кабыр дигән сүз инде теге еланны күзе дибез без аны. Ул инде бик дефицит булган. Менә шул ләкин ничек кенә булса да ул инде нәселдән нәселгә бирелеп калдыра торган кабырчык. Шушы аны инде безнең татарлар кабыр диләр. Һәм шул вакытта аны әйтәләр еланны күзе дип. Ул әлбәттә еланны күзе түгел, сүз дә юк. Ләкин ул безнең борынгы төрки, бик борынгы төрки мифологик системабызга утыртылган мөгезле еланнар мифларына утыртылган менә шушындый үзенчәлеккә ия кабырчык. Бала туу, тудыру белән бәйле йолалар, ырымнар, ышанулар буыннан буынга күчеп тапшырылып килгән. Аларның кайберләре әле бүген дә халык арасында яшәвен дәвам итә. Без аларның берничәсенә тукталып үтәрбез. Bismillahirrahmanirrahim. Balalar ismi nичек була инде баланың? Тохир дип кушарга ниятленdik.
Bilirsiniz ama iyi gayret Müslüman ismi Allah'ın birliğine şükür. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Исем кушу йоласы һәр якта үзенчә аталган. Ат атау, ат кушар туй, ат кычкыру, ат салу, исем атау. Туып бер атна үтүгә балага исем кушу мәҗлесе үткәргәннәр. Мулланы алып килгәннәр, атасы нинди исем атаган, ул балага шул исемне кушкан. Синең атың шул, атаңның исеме шул дип мендәргә салып алдына китергән сабыйның колагына кычкырган. Фитина хасанатun ve fil ahiretun hasanatun ve qinna gazabınnar. Дөньяга туганнан соң мөселман булган ата-ана баласына карата иң беренче берничә бурычны үтәргә тиеш. Ул инде нинди бурычлар дигәндә матур исем бирү. Чөнки исем дә бик мөһим. Исем ул башка төрле әйткәндә кешенең бер кодовый номеры кебек. Кешенең исеме бу үзе туганнан алып үлгәнгә кадәр ишетелә торган авазлар сочетаниясы бу кеше өчен иң якын мелодия дип әйтер идем мин. Хәтта психологиядә шундый алым бар, менә билгеле психолог Чалдини үзенең бер китабында шулай дип яза. Әгәр дә син кешегә исеме белән дәшсәң, син аның белән күзгә күренмәс җепләр белән үзеңне бәйлисең, ягъни ул сиңа шит бер башка бер миллионлаган тирә-юньдәге кешегә караган шикелле карамый, бәлки үзенең якын бер танышына караган шикелле карый. Менә дигән, алай мин аранып. Үзгә шикелле дигәнчә булсын. Балаларга китеп, Аллага китеп берәү дә кылган юк. Шушында Аллага калса, Аллар яхшымында алай. Süt salmadın indi bizde kece süt ekti. Navuk sala başlagaç sıyırını bitirge turu kildi. Gecenin sütü bir evet Allah şükür. 4 litre süt bire ilkten kişin. İsimнең мәгънәсе безнең язмышыбызга турыдан туры тәэсир итә. Һәм инде аңлавыбызча, күргәнебезчә, димәк мәгънәле исем бирергә кирәк дидек. Исемнәр була безнең тыелган исемнәр, ягъни бөтенләй бирергә ярамый. Мәсәлән, шайтан исемнәре. Шулай ук башка диннәрдән килгән мәҗүси исемнәр. Шулай ук алыштырырга кирәк мәгънәсе ямьсез булган исемнәр. Мәсәлән, әгәр дә аның мәгънәсе бөтенләй юк икән яки ямьсез икән, алыштыру хәерлерәк. Бар аннан соң мәгънәсе нейтраль булган исемнәр. Гадәттә ул чәчәк исемнәре, мәсәлән, я булмаса без күргән күк исемнәре, 4нче категория исемнәр, авыр исемнәр. Бу исемнәрне кушырга мөмкин. Ләкин әгәр дә бу исемнәрне кушсак, кешенең тормышында, язмышында авырлык барлыкка килә. Шуңа күрә Мөхәммәд пәйгамбәр әйткән, балагызга матур исем бирегез дигән. Шул матур исемнең мәгънәсе ул балага тәэсир итә дигән. Шуңа күрә ата-ананың иң зур беренче бурычы ул инде баласына матур, мәгънәле исем сайлап, аңа шушы исемне бүләк итү. Хатын курсакка кала, йөкле була, курсагын күтәреп бетерә алмый, курсагы төшә. Менә шушындый вакытта бигрәк тә балалар туалар да үлеп баралар, андый хәлләр бар. Анда инде исемне бик сайлыйлар. Ул Тимер, бик Тимер, үлмәс. Менә шушындый исемнәр кушу системасы бездә бар. Һәм ул исемнәр искиткеч кызыклы. Һәм аларны без инде аны гаҗәп кызыклы ул. Мәсәлән, үлмәс абый да бар, үлмәс апа да бар. Иң куркыныч дип әйтгәндә миңле балалар бар бит. Туганда ук миңе белән туган балалар. Миңгә мөнәсәбәт шулай ул теге Аллаһ Тәгалә тарафыннан дип аңлата инде безнең мөселман динендә булган кавымдәшләребез, ул билгесе бар. Ләкин менә ул билгелен теләсә кайсы кичкенә генә җыйнак кына миңе булган баланы да, әгәр дә бала бишектән соңгы ширендә, бишектән соңгы дәвамында ниндидер менә шушы сонына мөнәсәбәтле яисә инде булса берәр төрле шире барлыкка килсә, аны инде исемен алыштыру традициясе булган. Вакытлыча исемнәр кушулар бар. Мәсәлән, әйтгәндә, еш кына шушы 75нче елда туган яшь ханымнар белән аралашабыз да, исемне ничек качан куштыгыз дип.
Шунда инде әнисе әйтә, роддомда баламны беренче тапкыр имбизиргап килүгә үк миңа иремнең әбисе, яисә кайнанам, яисә үземнең әнием әйтеп җибәргәне, кызым үзең теләгән бер исемне пышылдап әйт тә, мулла насып кушканы белән шундагы бер итер исемсез бала яшәргә тиеш түгел дип. Исемсез баланы Ходай Тәгалә саклап бетерә алмый. Шуңа күрә бер генә тәүлектә бала исемсез буларга тиеш түгел дигән ышану бар. Мөхәммәтнең оныгы туган бит. Шулай менә муша кыргызып җибәрделәр бәби җуарга. Шуңа су илтәдерим әле. Кара, мин дә берәр изгелек эшлим әле. Әйдә. Татар авылларында әлбәттә мунчалар шактый ерак. Йорттан ерак. Алар инде якынайту өчен каядыр бакча башында су буенда. Бүтән әйтегәндә судан ерак булган урамнарда мунча юк дәрәҗәсендә. Авылга 7 мунча, 8 мунча. Мунчаны чиратлап ягылар. Бу әле безнең 20нче гасырның 50нче елларына кадәр. Аннан соң гына мунчалар күбәя. Мин үзем дә бала чакны хәтерлим, без чиратлы мунчада идек. 6 бала белән. Ләкин халык шуның кадәр уйлап шуңа керткән. Әгәр дә бәби мунчасының мунча яккан вакытында төтенен күреп шуның морҗасына карап китсәң дә савап. Әгәр дә син анда чиләк киемтә белән су кертсәң, бер генә чиләктә су кертсәң, савапларның савабы. Бу нәрсә дигән сүз? Яңа бала тапкан ана су ташый алмый. Бүтән авыл халкы бу мунчага су ташый. Савап өчен. Бәби мунчасы саваплы мунча. Киндик әбиләр бәбине дә, бәби тудырган хатынны да мунча кертәләр, юындыралар. Иң алдан баланы юалар. Әйдәгез бәби мунчасы дип, әбиләрне дә дәшәләр. Бәби мунчасын котлап, йомырка, сабан, кыймак китерәләр. Беренче мунчада бәбине юындырганда, киндик әбиләре төрле ырым сүзләре әйтеп, баланы чабындыралар. Ой, азулым, жағып жіберге бұздымын мұншам? Әйеті! Қыда өзіміз жағабыз дегені. Мен соң оны мұны қораған шәйеті суда ташып қайғандар. Яғып жіберге бұздым. Биттеріс. Ауылын арияғына бала көтеріп жүргенше өзімізді мұнша көрерсер. Башта ауылым, Тахиржанның сешін қырғыз. Бәкін әзірлеп қойдым мен, ондан соң анам білән келін апқырып жуырлар. Яра, бигірек емес болар. Сенім білән мәтрушкәлеп шәй ішіп отырырбыз. Мериден соң? Күндәсі. Алтынаға бір тапқыр, кімнің дә болса бәби мунчасына ялғыз қаршық кірә. Ялғыз қаршықның мунчаға су кірту мөмкинлеге юк. Үзенең мунчасы юк, ялғыз қаршық. Бір үзегенә тора торган қаршық. Ялғыз қаршықны кірту бу гаиләгә, бу баланың сихәте, савабы шиксез. Иң башта әле мунча бит кызу, еш кына кертергә тырышканнар кызу мунча сихәте дип, шушы ялгыз карчыклар керә, аннары иде чистартып алалар да, кайбер традициялар шулай, аннан соң ялгыз сихәтле мунчага, сихәткә бала кертәләр. Әле Фаяз улым, Тахиржанны егет ясыйг әле. Менә улым Фаяз, бабам Мәхмүд мәрхүм сине алып кайткач, шулайтып шәшенне кырган емен тотып утырган икән. Менә 20 елда узмады, инде үзен улны тотып утырасың. Каяда Тахиржан? Чапай. 40 көн булганчы бала туган шәше белән турса, елак була дип аның шәшен алганнар.
Кайбер якта бу эшне берәр хатын-кыз башкарган һәм аны шәш әни дип йөрткәннәр. Икенче якта сакал мыеклы кеше алсын, баланың шәше куе булып чыксын дигәннәр. Өченче төбәктә бөтенләй башкарым. Шәш алучы карт кеше булсын, балага Аллаһы Тәгалә аның яшен бирсен. Беренче шәшне ташларга кушмаганнар. Кайбер якта хәтта бөте ясап баланың үзенә такканнар. Muşak orunlarından bana ey canım mene bit. Beyik akılda bolar bunun başı bek zor oğlum. Atam bilen babamdan da başlarak bulursun ahire. Соңгы вакытларда чыннан да баланың чәче алуу турында бик күп мәгълүматлар барлыкка килә башлады. Аның файдасы турында, баш миенең эшчәнлегенә, зиһеннең ныклыгына бик яхшы тәэсир итүе турында мәгълүматлар бар. Әлбәттә, баланың чәчен ала башладык дип без хәзер генә әйтә алмыйбыз. Мәсәлән, безнең халкыбызда ул күптән булган гадәт. Мәсәлән, безнең дә бөтенләй әти-әниләр коммунизм чорында үскәннәр, ләкин алар да бабаларыбыз әйткән васыят буенча баланың чәчен ала торган булганнар. Хәтта динне белмәгән очракта да. Subhanallah bigirek singil sesleri 1 gramda kilmedi. Alamaz. 500 diyem. Bismillahirrahmanirrahim. Ne 500 gram. Ne 500 milligram. Ne oldu bu? Ziyip koyuyor indi. Koyarı şeşini alıp koymalı. Şuşu şeş kulemi beraberine kümüş hisabinden en muhtaç kişi bizim avluldaki mindi. Rabiga karşık bular indi. Yemek tuğun iştahı. Ne şu Rabiga karşıkka düşürüp verirsin sadakanı yeme. Şeşini hizmetlep, türüp, sandıkka salıp koy. Bunu takıcan üskeş. Kursetiribiz oğlum bine. Birinci alganda sesini şunun ettiğine 500 milligram bana yesinildi. Bu yılı uçsun sesler kilin. Ne yapsın ki şekilde olsun. Şunu kara sesler Allah irsak olun bulur. Дөньяга килгәч, яңадан тормыш башлаган кебек. Шушы дөньяга килгән символы буларак аның чәчен алалар. Шушы чәчне үлчиләр һәм үлчәгәннән соң ничә грамм чәч булса, шул грамм авырлыкта көмеш белән яки алтын белән садака бирәләр. Мин аны киңәш итәр идем хәзер алтын белән бирергә. Чөнки көмеш белән үлчәгәндә ул бик әз сумма килеп чыга. Шуңа күрә мөмкинчелегең булса, аны алтын белән бирсәң хәерлерәк. Ничексең, Зөһрә? Бәрәкә җисәме? Аллаһ шөкер үсәбез. Элек-электән бала тапкан хатын, ягъни бәби анасы, әлеге гаиләнең һәм күрше-күләннең иң кадерле кешесенә әйләнгән. Аның урыны түрдә булган. Бала тапкан хатынның өенә кирип хәлен белә алмасаң, морҗасын кара. Төтен чыкканын күрсәң дә бик зур савап дигәннәр. Бала тапкан хатынга туган тумашада, күрше-күләндә бәби яшы илткән. Татарның ул йоласы безнең халкыбызның менә шу күңелендәге иң матур хәзинәләренең берсе. Чөнки әйтәләр бит, хатын-кыз бала тапканда аның җанының 8 җебе өзелә икән, бер җебе генә кала икән. Менә шул җептән хатын-кыз яшәп китә икән диләр. Ягъни ул нәрсә турында әйтә? Бу әйтә, хатын-кыз бала китергән хатын-кызның хәле бик авыр була. Ул сәламәтлеге, үзенең физиологик хәлләре авыр була. Авыл бәхете. Bütün avul bir bebi yaşı kitbe. Bütün avul. En birinci kim kirdi? Kurşu. En birinci yakın tire kurşu kirdi. Bala koytkan gününü bütün kırığışın kırıkka taşlıydı. Kamarın basa, tizgine kamarın pişirek götere de birinci bunu bizim krem diye ettim yani. Apıyan kuştan ede ağız geli. Apıya geç hoşuna gireyim yani.
Күрше хакы, Алла хакы. Күрше сөйінергә тиеш бу, сөйініш. Икенчесе, өченчесе, дүртенчесе, менә 40 көн буена Subhanallah, subhanallah дип баланы күрсәтмәсәләр дә, Аллага шөкер, шушылай булсын, йортка дуга кылып, яңа туган балагызга шушылай булсын. Балага искиткеч матур сүзләр әйтеп, теләкләр әйтеп кирип, бер шыняк чәй эчеп чыгып китә. Ул менә шушы авылның зур бәхетен кичерү. Менә шушыны бер бөтенлек татар яшәешенең бөтен системасына утыртылган шушындый гүзәл традицияле халык. Ир баланы сүннәтләү Ибрахим галәйһиссәламнән калган юла. Сүннәт паклык һәм саклык билгесе булганлыктан мусулманнар өчен фарыз, әмма катгый мәҗбүри түгел. Бу юланы Мишәр диалекты сөйләшләрендә пике киләве, ягъни пәке киләве, Астрахан һәм Сибир якларында сүннәт туй, сүннәт хатиме дип атыйлар. Бу юланы Урта Азия халыкларындагы кебек күп итеп кунаклар чакырып, курбан чалып, төрле уеннар, көрәш, ат чабышлары үткәреп, зурлап бәйрәм иткәннәр. Сүннәт туйының иң хөрмәтле кешесе сүннәткә утыртучы бабай. Сибир якларында аны Аптал бабай, ә Татарстан җирлегендә сүннәтче бабай дип йөртәләр. Бүләкләрне әзерләп куйдыгызмы? Әзерләдек. Алла бирсә булыр ширинкалы шалбар. Ай, бик әйбәт. Мөхәммәд хан, ярар алайса, Аллага тапшырып башлыйбызмы? Әзер ширинканы әзерләдек. Усап агачынан әзерләдек. Узган атнада күрше Гаптари чалгы белән аягын кискән. Шул абшырып сигеп җибәрдем, икенче көнне җигереп чыгып. Улымның сып-сыбыры да ортмаса Алла бирсә. Буш җиргә орлык чәчеп чәчәк үсмәй бит, шулай бит. Җир ашлы булырга тиеш. Җирнең ашы булып бу очракта балага менә туганыннан алып, ул үзе аңлый башлаганнан алып, әни кеше, әти кеше аңа Аллаһның ни икәнен, кешенең җирдә ни икәнен, аның нинди әһәмияте турында сөйләп торырга тиеш. Әгәр инде бала бу турыда аңласа, ул сүннәтне әйтик бер операция итеп, бер күңелсез авыртугына итеп түгел, бәлки үзен бер шундый яхшы зур эш эшләгән итеп кабул итәр. Сүннәтләүнең күзгә шагылырдай файдасы медик булган кешедә аны аңлый, медик булмаган кешедә аңлый, ул гигиена, чисталык. Моның белән хәтта безнең ислам динендә булмаган кешеләр дә моның белән килешәләр. Беренче чиратта чисталык, паклык. Сүннәткә утырту татар халкының юласы гына түгел, ул бит медицинский яктан да показаниялары бар. Фимоз иң беренче, әгәр дә инде ул беренче айда ук баланың барга килә икән, то вакытта сразу ясарга кирәк. Бу медицина күрсәтмәсе булып тора. Мәсәлән, балаларның кичкенә чакларында аларның җинес әгъзаларының башы ачылып бетми. Шуңа күрә сигән вакытта аларның сидекләре шунда җыелып, микроблары җыелып, ул әчетә башлый. Ул гына түгел, сидек каналы буенча бу авырулар, микроблар аларның биерләренә кадәр барып җитә. Менә шуңа күрә дә иртәрәк бу эшне эшләнгән сайын бала шушы авырулардан азат була. Ярар, рәхмәт кардаш, рәхмәт. Улыбызны җигет иттең. Инде хәзер анасы, аяры күчтәнәш кичкенә генә. Юк, баласы шундый тиеш. Безнең кәҗә сөтенә аеркан каймак. Бер көнне исем кушырга хәзрәт килгән, Камил хәзрәт. Кәҗә исе килә дигән була. Шәп килсен мәйтәм, бик әйбәт, бик чиста безнең кәҗәбез, бик тәмле каймагы да. Алланың рәхмәте булсын. Мәсәлән, мин үзем Төркиядә укыдым. Аларның 3 яшьтә сөннәтлиләр. 5 яшьтә сөннәтлиләр, 90-нарда сөннәтлиләр. Минем ишетүем буенча, яһудиләр алар тугач ук сөннәтлиләр балаларын. Туган көндә үк. Менә бу сөннәт ашлары, туганнарның җыелып килүе, балага бүләкләр тапшыру, аны инде һәркемнең мактавы, булар барсы да бала өчен бу процедураның
тискәре авыртулы начар ягына караганда уңай позитив якларын күбрәк итеп күрсәтәчәк һәм ул моның белән бәлки горурланып, моңа үзенең шундый позитив карашын күрсәтеп, сабырлыгын күрсәтеп, менә үзенең үзенчә дөрес итеп кабул итәчәк бу мәсьәләне. Без әйткән әйберләр санап киткән. Чәч алулар булсын, сөннәткә утыртулар булсын, кырбан чалулар булсын, булар бөтенесе сөннәт. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең безгә әйтеп калдырган сөннәте. Буларны үтәмәгән очракта кеше гынахлы булмый. Ләкин әгәр дә үтәсә, ул баласына бик күп файда китерә. Безнең бу гадәтләребез инде 1000 елдан артык яшәп килә. Соңгы вакытта булар турында яңадан ишетә башлау, бу аларның әле генә кирүе түгел, бәлки искә төшерү дип әйтергә мөмкин. Без халкыбызның гасырдан гасырга килгән күркәм йолаларын, гырыф-гадәтләрен яңадан искә төшереп, тормышыбызда куллана башладык. Бер вакытта сокланыплар куясың. Гыплы топайдагы халык бию ул зур, ул кеше ул дигән җөмләсе, халык ул философта, психологта, искиткеч затлы халык. Бүтән нәрсәне уйлап бетергән, бүтән нәрсәне көйләп бетергән. Үзең үстергән чәчәкнең генә кадеры була. Менә хәтерлисезме, Экзюпери нәрсә әйтә. Экзюпери әйтә, безнең иң кадерле нәрсәбез ул безнең аралашуыбыз. Ягъни без үзебез тәрбияләп үстергән, үзебез тәрбияләгән, үзебез көч керткән әйбернең генә кадерен беләбез ди. Без үзебез олыгайган сайын балага әйләнәбез. Чәчләребез кыела, күзләребез күрми, эшләребез төшә, колакларыбыз ишетми. Менә бу очракта инде балаларыбыз безне карый башлый. Шуңа күрә балалар кичкенә чакта син аларны ничек тәрбияләсәң, үзең картайгач, үзең балага әйләнгәч, балаларың сине нәкъ шулай ук тәрбияләячәк. Халыкта бер сүз дә бар, бала ул гаиләнең җимеше дип әйтелә. Инде җимеш төрле була, бар татлы җимешләр, бар әши җимешләр. Шуңа күрә баланы татлы итү, яисә Алла сакласын, әши җимеш итү күп очракта әти-әнидән дә тора. Бала бишеге гомер ишеге дигән халкыбыз. Күкрәк карын тәрбиясе вакыты бала тормышындагы гаять әһәмиятле чор. Бишектән алынган тәрбияне соңнан бөтен дөнья халкы да үзгәртә алмый. Тарихи, мәдәни, дини җәүһәрләрне сакларга омтылу җәмгыять үсеше өчен дә бик мөһим. Баланың үз милләтен яратуы, аңа хезмәт итүе, милли җанлы булуы ана тәрбиясеннән килә. Безнең бурычыбыз ата-анага, җәмгыятебезгә таяныч, милләтебезнең дәвамчысы булырдай бәхетле кеше тәрбияләү. Бәхетле кеше ул иң беренче чиратта тәрбияле шәхес. Башлаган эшебез дәвамлы булсын. Балаларыбызның куанычын күрик, киләсе очрашуларга кадәр.